Ел башынан республикала 23 кеше алкогольдән агуланып үлгән. Үткән елның ошо осыры менән сагыштырганда 7 кешегә кәмерәк. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Бөтендөня башкортлары курултайының демография, һаулык һаклау, гаилә мәсьәләләре буенча комиссия рәисе, Аягау республика конкурсы кураторы, медицина фәннәре докторы, профессор Сәлия Шәрифиян кызы Мырдабаева. Һаумыгыз. Хәерле көн. Сәлия Шәрифиян, берләп караһаң, 30 һәм 23 араһында әллә ни зур айырма юк һымак. Кайда 30, кайда 23. Әмма шулай да был 7 кешенең язмышы, 7 кешенең гомере. Шулай бит. Был хандар кәмерәк була алыр инеме, һезнең фикерегез? Әлбиттә, ул статистика мәгълүматлар буенча без анализлаган вакытта шуны күрәбез. Безнең конкурс рамкасында, мәсәлән, ана шул төрле нөктәләрдә һатылган алкоголь исемлекләрне тикшерү, күзәтү, контрольдә тоту ныграк, көчлерәк булһа, ул хандар кәмерәк булыр дип уйлыйбыз. Чөнки кешегә әлбиттә һәрберебезгә профилактик юнәлештә мәгълүмат алып та, үзебезнең тормышыбыз турында, буласагыбыз турында, балаларның буласагы турында, гомумән республикабызның, илебезнең буласагы турында уйлаһак та, барыбер профилактик юнәлештә генә еңеп булмай был зыян факторлары. Кайһы вакытта урыслар әйтмешләй, запрет, ягъни тыю да мәгънәһе күп. Каты саралар да кирәк. Каты саралар кирәк. Ягъни профилактик юнәлештән башка тыю саралары булһа, улар бер-беренә өстәп бара. Шуңа күрә был хан, әлбиттә, Гөлсемә, ул ана шул безнең үзенең дә һаулыгын югалтып барган, үзенең буласагын, тормышын уйламаган кешеләрнең үзенә карата яратуы булмаган, башкалар алдында яуаплылыгы булмаган кешеләргә хас дип күрәбез. Ул юнәлештә эшләргә кирәк. Шуңа без моны 7 ел буена ошо Аягау конкурсын алып барганда депутаттарны хәзер үзебезнең комиссияга индердек, чөнки ошо закондар кабул ителгән, улар күп. Уларның тормышка ашамы икән, yerine yetkirib үтәләм икән, шуларны карап, анализировать итеп, бәлки яңа тагыла үзгәрештәр кирәк икәнен таптык. Чөнки менә тагыла бер тапкыр әйтеп киләм, башка сит илләрнең тәҗрибәһен алһак, уларда канун ягынан нык һәйбәт кенә саралар булганга күрә, үлем хандары, алкоголь психоздар да, сирләүдәр дә, гомумән яшәү рәвеше икенчерәк, мәсәлән, мисал итеп, скандинав илләрен әйтергә кирәк. Анда юкка гына алар безнең Санкт-Петербургка килеп, аракыны тиеп кайтып китмәйләр, чөнки уларда хату тыелган яки кидектерелгән. Шуңа күрә бу элек булган тәҗрибәләр, хәзер улар да безнең илгә үтә алмайлар, чөнки сәяси караштары икенче хәзер. Сәлия Шәрифиян, бuna шул статистика тагыла бер игътибар итһәк, күпселек агуланып үлгән үлү осраклары улар калаларда теркәлгән. Өфөлә, Стәрлетамакта һәм башка калаларда, бuna районнарда кәмерәк. Белорет һәм Мекрай нисеп калмаганда, башка районнарда кайда теркәлгән ул бер икешәр генә. Бу Аягау конкурсының һөдемтәһе дип әйтә алабызмы? Чөнки гешрак Аягау конкурсында гешрак кына түгел, тәртибе буенча шулай авылдар катнаша, райондар катнаша. Без уйлайбыз, әлбиттә, безнең өлештә бардыр дип, чөнки аңлату эше алып барабыз халык менән һәм әлбиттә халыкты берләштереп, бер-береңә битараф булмаенса, ярдәм кулы һузып, сирләгәндәргә яки халдырып алган егетләрне яки эсергә яраткан ир-егетләр, хатын-кызларның ханы кәмүен без үзебез дә ханап барабыз, күреп барабыз. Юкка гына, мәсәлән, кайһы бер районнарда Аек хатын дигән проект үткәрелеп килә. Ягъни төрлесе караш булды, әмма булда мөһим шулай бит. Дөрестлектән күзенә карау мөһим. Чөнки менә безнең Хайбулла районы ул яктан бик тәҗрибәләр белән уртаклашалар, башка районнар белән дә. Уларның районында искән хатын-кызлар күп булган өчен түгел, улар ана шул проблемага ярашлы үзләренең сараларын күреп, ул хатын-кызларны
безнең сәяси тормышка ялеп итеп, улар хәзер үзләре агитировать итеп йөриләр, яшьләр менән дә эшләр алып баралар. Ягъни уларны бер үзен калдырырга ярамай, уларга ихтирам, игътибар булырга тиеш һәм үзебезнең яшәү тормышыбызга ялеп итеп уларны бердәмлеккә өндәп, үзләренең көсөн профессиональ яктан да мөмкинчелекләрен үстерергә ярдәм итәргә дигән максат алган менә безнең райондар уңышка өлгәштеләр. Бына һәр яшьтәр тинегез. Статистика мәгълүматларында әлбәттә уларның агуланып үлүчеләрнең яше, енесе белдерелмәгән. Шулай да яшьтәр агуланып үлмәй дип без әйтә алмыйбыз. Бундай сорактар булды, быел булмаһа, үткән ел, уннан еллардагы кызганыска каршы. Һәм бына бу сорактарны без нисек кәметә алабыз? Улар арасында нисек пропаганда эшен алып барырга кирәк, сәламәт яшәү рәвешен нисек пропагандаларга, уларны артыбыздан ияртергә? Әлбәттә, иң тәүдә уның өчен спорт саралары юкка гына бит, без спорт, культура, мәдәният сараларын үткәрмәйбез. Әлбәттә, һәрбер кешенең үзенең хоббиһы булырга тиеш, һәрбер кешенең үзенең ниндәйдер талантын үстерер өчен мөмкинчелекләр булырга тиеш. Менә авыл yerендә безнең конкурс барганга күрә, тәүдә шулайрак булып тора иде. Спорт инфраструктуралары, мәсәлән, мәктәп бар, мәктәптең спорт залы бар, унда мәктәптә укыган балаларны гына индерәләр. Башка спорт ниләре юк, майданчыклары юк. Шуңа күрә документларны вис актарып табып алдык. Методические рекомендации Министерства спорта и Министерства образования Российской Федерации шуга ярашлы язылган. Пенсионер булһынмы, бала булһынмы, яшь булһынмы, әгәр дә директор мәктәптең график буенча уларга сәгать бүлә икән, һәрбер авылдың кешеһе ул майдансыкта шөгыльләнергә спорт менән мөмкинчелеге бар дип, һәм безнең ошо проектты аңлатып, хәзерге көндә 75% безгә бирде Мәгариф министрлыгы, 75% мәктәптәрдә, безнең авылларда сынап та ошо спорт майдансыгында бөтә яшьтәге балалар да, олылар да шөгыльләнәләр дип. Улар гына түгел, конкурста еңүчеләр үзләре хәзер спорт майдансыклары булдыра, шулай бит. Әйе, ул акча бүленгән еңүчеләрнең әлбәттә. Еңүчеләрне беләбез дисә, хәзер безнең 73 авыл еңүче авыл. 73 авылга быел мына узакламай апрель башында безнең жюри ниткәс баһалагас тагыла 12 өстәле, ягъни 25 буласак авыл еңүче. Шулай итеп без таратабыз ханын гына түгел, ул бит еңүчеләр үзләренең статусын һаклап кына калмай, улар башкаларга өлге булып, үзләренең тәҗрибәһен тарата, үзләренең районында, күрше-тирә районнарга, өлкәләргә. Безнең бит хәзер тәҗрибәне Силәбелә, Орынбурда, Пермдә, Свердловск өлкәһендә, ягъни Приволжский округына түгел, ана Новосибирскидан килеп өйрәнделәр. Рәсәйгә лә таратабыз, чөнки әлбәттә бөтә Рәсәй халкының әгәр дә теләге булса икән, үзебезнең тәҗрибә белән мәгълүматлар белән уртаклашып, улар үзләренең тәҗрибәһен уртаклашып, без гомумән статистика ошо мәгълүматларга ла ыңгай тәэсир итәбез дип уйлыйм. Ягъни авылдар конкурста иңделәр, спорт майдансыгы я балалар майдансыгы куйдылар. Шуңман вәсәлам түгел, улар үзләренең статусын, дәрәҗәһен, аяк авыл дәрәҗәһен һакларга тиешләр килеп сыга. Алар шуга күрә теге күрше райондар, күрше авылдар, күрше өлкәләр менән төрле спорт майдансыгында ниләр соревнованиялар оештыралар. Шуннан һуң бер-беренә концертлар, спектакльләр куеп йөриләр. Моны бигрәк тә безнең Орынбур өлкәһенә еш кына Күгәрсен дигән Сура районнары сыгалар. Хайбул районы янында беләһегез бит инде Орынбур өлкәһе. Һәм ул тәҗрибәләрдә һанап бөтерлек түгел. Моны Тәтешле районында удмуртлар безнең күбрәк яшәй. Улар Удмурт республикаһына үзләренең тәҗрибәләрен уртаклашып, аларның министрлары ла килеп, алардан өйрәнеп, үзләрендә хәзер республикала тарата. Ягъни безнең конкурс ярыш кына түгел, яшәү рәвешенә икенче карашты тудыру, аңлату эше алып тора. Хатта киләсәккә буны арналган хат битергәләр мөмкин, шулай бит. Әлбәттә, ул 7 ел конкурста катнашып, ул менә башка конкурслар бар, башка проектлар бар, бөтәһе әйтәләр. Нишләптер һеҙҙең конкурс ул һүнмәй,
тарала, бөтә Рәсәйгә лә тарала дип. Чөнки безнең конкурс бит еңү өчен генә түгел, ул иң тәүдә халыкты берләштерер өчен үзенең максаты безнең проекттың халык арттар арасында лидерларны, халыктар арасында төрле талантларны үстерү. Юкка гына бит менә адаккы елда Гөлсимә ишеткәнһегездер, Министерство туризмына һәм мой бизнес структураларын апсыгып, Министерство финансовтың вәкилләрен апсыгып, без уларга теләккән кешеләргә нисек бизнесты үстерергә кирәк, үзенә шөгыльләнер өчен ниндәй юллар бар, хөкүмәт тарафынан ниндәй мөмкинлекләр тудырылган, судлар буенча, субсидиялар буенча шуларны аңлатып юл күрсәтәбез. Һәм без ханап бетерлек түгел, хандарлы әйтергә мөмкин, күп кенә ошо конкурста катнашкан шәхесләр хәзер үзләренең бәләкәй бизнесларын астылар. Кемдер менә Солтанбәктән, Аскын районыннан Суфияровтар гаиләһе белән Яйгиһен сплав үзләренең авылында Солтанбәктә алып бара. Кемдер кәрзинәләр үрә, нидән талдан, ягъни һәр кемдер бидәүстәр эшләй. Ул менә безнең конкурс дәртләндерә торган конкурс, кешенең үзенең асылын аса кеше үлә инде, менә башкаларның кулыннан килгәнчә минем кулымдан килмәй дип тотыналар үзләре. Һәм бұл баягыз әйткәнебезчә яшьләр арасындагы иң зур пропаганда эшенең береһе, чөнки әгәр дә бала сагыннан күреп үсә икән, гаилә машинаһын билдәле алкомаркет алдында туктатмай, шул ук кәрзиндәр үреп фотосының эргәһендә туктап әйбер алып китә икән, димәк бу киләсәккә шундай хат әйтергә лә мөмкин. Шулай быел һөҗүмтәләре май башында билдәле буламы конкурстан? Апрель башында билдәле була, жюри тарафынан. Но игълан итәсәк без комиссиянан оргкомитет утырышыннан һуң, оргкомитет шул апрель адакларында булырга тиеш. Шулай булгас, апрель адаклары май башында бөтенләй мәгълүматлар булачак. Ягъни Башкортостанда айык авылдар саны тагыла арта дип әйтә алабыз. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Бөтендөнья башкортлары курултайының демография, һаулык хаклау, гаилә мәсьәләләре буенча комиссия рәисе, Айык авыл республика конкурсы кураторы, медицина фәннәре докторы, профессор Сәлия Мырзабаева һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.